21 хәдис ан Аишәтә калат Аиша радияллаһу анха хәбәр итә, бер вакыт Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: Сәҗдәтә сахви таҗзи э, таҗви фи салати мин кулли зиядатин ва нуксан. Без шулай бу хәдисне айттык һәм бу хәдисне аңлатып үттек инде. Э, һәм шуңа күрә шушы хәдисне куйганнан соң астында шушы хәдискә аңлатманы җибәреп без аның турында специальный видео яздырдык. Ничек э, сахва, ике рәкәгать сахва э, сәҗдәсе, сәҗдәсе ясала. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәдис әйтә, ике рәкәгать сахва сәҗдәсе намазда булган төшеп калган э, нәрсәләрне һәм инде намазга өстәгән, ягъни намазда булмаган өстәгән нәрсәләрне нәрсә ничәдә? Юкка чыгара, сөртә ягъни. Сөртә кешенең намазын дөресли. Шуңа күрә кеше әгәр намазында нидер онытып калдырды икән, намаздан соң сәҗдә сахвы ясый ике рәкәгать, яни намазга нидер кирәкмәгән булмаган нәрсә өсти икән, шулай ук намаздан соң ике рәкәгать сәҗдә сахвы ясый. Э, ләкин э, сөннәт э, ваҗиб нәрсәләрне калдырса, ләкин намазның әркәнен калдырса, төшереп калдырса, Намаз әркәннәреннән бер әркәнне төшереп калдырса, сәҗдә сахва аңа булышамы? Юк, аңа намазны кире укырга кирәк. Әркәннән кала башка нәрсәне төшереп калдыра икән, димәк, ул сәҗдә сахва ясый. Таеп, э, шулай сәҗдә сахва кайчан ясала? Э, сәламгә кадәрме? Сәламнән соң да без дә без аның турында җентекләп э, үзебезнең видео язмабызда аңлатып үттек. Шуңа күрә иншалла шушы дәреснең төбендә шушы видео язмабызны куербыз. Ләкин э, нәрсә әйтәсе килә, бүгенге көндә күп сорау бирәләр, кайчан ясарга дип. Э, сәламгә кадәрме дип, сәламнән соңмы, э, әттәхияттән соңмы, я инде безнең мәзхәбчәме, башкачамы, галимнәребез әйтәләр ничек? Иң яхшы юл Пәйгамбәребезнең юлы. Аллаһ субхана тәгалә әйтә, "Лакад кана фи расулиллаһи ва кад кана лакум фи расулиллаһи усватун хасанатун." Чынлыкта сезгә сезнең илчегез Аллаһның илчесендә иң яхшы үрнәк иде ди. Шуңа күрә кайсы вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям э, сәламгә кадәр ясаган, без дә шул вакытта сәламгә кадәр ясыйбыз. Кайсы вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сәламнән соң ясаган, без дә шул вакытта сәламнән соң ясыйбыз. Һәм бу иң дөрес юл, һәм без моның турында аңлатып үттек. Аллаһу алям.